Сәлемсез дуслар, сәлем Лейла. Сәлем. Без менә монда Лейла белән кызыклы гына тапшырырга килдек һәм бүген Лейла белән икебез дә журналист булабыз. Шулай бит, кызым? Әйе. Һәм бер-беребезгә сораулар бирәбез. Безгә менә хәзер сорауларын тоттырдылар, без әле аларны күрмәдек. Син күрдеңме үзеңдекен? Әйе. Һәм без башлыйбыз. Башлый Лейла. Әни, мине беренче тапкыр күргәч, башыңда туган уй нинди булды? Син тугаштамы? Әйе. Ну, мин бик нык бәхетле идем. Бик нык бәхетле идем. Чөнки минем кызым да туды бит инде. Син бит инде абыйыңнан соң беренче кыз, һәм бер генә кыз булдың. Иш малай арасында. Әлбәттә инде бәхет хисе кичердем. Мин бик бәхетле идем. Беренче әйткән сүзеңне хәтерлисеңме? Юк. Хәтерләмисең? Юк. Бәлки. Искә төшереп кара әле. Нинди сүз әйттең син беренче? Әни, ни өчен миңа Лейла дип исем куштыгыз? Башка вариантлар бар идеме? Юк, башка вариантлар юк ие. Сине көткәндә 6 айлык вакытында ишемдә мин бөтен интернетны да актардым, китапларны да актардым, мөселман исемнәрен карадым һәм әлбәттә инде Лейла исемен бик яраттым. Ул шундый кыска да, матур да һәм аның мәгънәсен карадым. Мәгънәсе миңа бик ошады ул минең исемнең. Шуңа күрә мин аннары әтиңә әйттем. Башта үзем яраттым, аннары әтиңә әйттем. Ул да ошаткач, инде без Лейла исемен куштык. Миңа ничә яшь? Сиңа 37. Дөрес. Киләчәктә мине кем итеп күрәсең? Кем булсаң да мин шатланам гына. Ләкин менә хәзерге вакытта минем күз алдымда син нишләптер бер менә ничектер күз алдымда нидер бәлки актриса шикелледер, театрда уйнаучы. Чөнки син гел театр күрсәтәсең безгә. Шуңа күрә минем күз алдымда әлегә шул. Үскәч кайсыбызга ошарга телисең, миңамы, әтиемәме? Әтиеңәме? Авыр. Нишләп? Икегезгә дә. Ярар. Минем белән бәйле иң кызык хәл. Синең белән бәйле? Белмим инде. Кызык хәлләр күп булды. Булай тегәр генә җавап бирә алмыйм. Иң кызык, иң. Син хәтерлисең үзең инде кызык? Юк. Син бик оста сөйләшәдер инде. Бер яшьтән үк. Бик кызык сөйләшәдер инде. Шул иң кызыгы булды. Шул иң кызыгы булды. Әле булай туры китереп әйтә алмыйм. Безнең гаиләдә кем хуҗа? Әти. Әни булуың иң авыр ягы нинди? Авыр ягы юк. Минем өчен. Аңладым. Мәхәббәт нәрсә ул? Мәхәббәт ул бер-берне ярату. Шулай итеп аңлыйсың. Әйе. Миңа сестренка сестренка кирәк дип Сестренка кирәк дип әйтсәм син, миңа сестренка кирәк дип. Сеңлелкәш инде ул. Сестренка дигәч аптырап киттек. Син миңа сестренка кирәк дип әйтсәм, мин нәрсә эшлим? Әйе. Шулмы сорау? Бер нәрсә дә эшләм. Ярар дип әйтәм. Ачу килгәндә мине ничек тынычландырырга? Минем ачуым килгәндә мине ничек тынычландырырга була? Әнием, бәгырем, гафу ит инде зинһар. Без бүдән шулай эшләмибез. Син гаепле булмасаң? Белмим. Ничек тынычландырырга? Минем кәефем булмаганда. Әни, мин гаепле түгел. Ансалар гаепле. Гафу ит мине. Ярар. Әгәр туган көнемә 13-нче iPhone сорасам син? Юк дип әйтәм. Мультфильмда төшәргә чакырсалар, нинди герой булыр идең? Минме? Биби героен алыр идем. Биби?
Мультфильмдамы? Бу театр, әйтәм бит син театр белән яшисең. Театрга гел күмеләм. Мультфильм. Мультфильм. Нинди мультфильмнар карыйсың, яратасың һәм Кызык нинди герой? Маша. Маша булыр инде. Маша. Ни өчен Маша? Белмим, ул шундый кызык. Шундый буласың килә. Мин дә шундый гел күңелле, гел кызык буласым килә. Бул җавап белән әйтәм. Кичкенә чакта нинди гамәлең өчен әти-әниеңнән бик каты эләкте? Әйтәле. Төрлечә әйт. Үзең нәрсә телисең, шуны әйт инде. Нәрсә әйтә аласың? Мин алай бик каты ниндидер начарлыклар эшләгәнем юк. Шуңа күрә Бик каты эшләмәгәнгә син нормально булган идең. Әгәр шул арада иң начары. я хәтерләмим. Хәзер тук. Ярар. Әйдә, калдырып торыйк бу сорауны. Тагын бер бәби алып кайтабыз дигәч, синең хис кичерешләрең. Менә мин әйттем бит, тагын безнең бәби була дип. Нәрсә турында уйладың? О-о. Нишләп? Чөнки миңа 5 малай, 2 кыз Юк, кирәкми. Тукта. Миңа 4 малай кирәкми, миңа 2 кыз кирәкми. 4 малай булса күбрәк. Хәзер түгел, менә каюмны көткәндә. Каюмны көткән? Әйе, менә каюмны алып кайтыр алдына мин бит сиңа әйттем. Безнең бәби була дип. Син нәрсә турында, ничек, нинди хисләр кичердең? Сөендеңме? Юкмы? Мин бәләкәй бәбигә сөендем. Каюм исеме булгач. Әмма икенче булса, мин сине алмас идем. Чөнки Каюм ул Аллаһ исеме беренчедән, икенчедән икенче малай булса исеменә дә карап була бит әле ул. Ә кыз булса? Менә шулай. Кыз булса, белмим инде, сөенмәс идем. Нигә? Минем бер генә кыз буласы килә гаиләдә. Менә шунысы. Алай икән. Кайчан соңгы тапкыр сиңа комплимент әйттем? Һәм ни өчен? Әйттең синме? Әйе. Син миңа көн сайын әйтәсең? Әни син шундый матур, мин. Рәхмәт. Әйе. Әйтәсең бит. Әйе. Соңгы тапкыр мин сине ни өчен ачуландым? Каюм йоклаганга шаулаган өчен. Мине 3 сүз белән тасвирла. Акыллы, тырыш, матур. Әйбәт. Мин кайсы ризыкны тәмсез пешерәм? Бер ризыкны да пешермисең. Рәхмәт. Җырчы булмасаң, кем булып эшләр идең? Хирург. Әйбәт. Безнең гаиләдә кем акыллырак? Иң акыллысы син инде. Нишләп? Белмим. Шәп шулай уйлыйсың. Әти бит безнең алтын медальгә бетергән. Чөнки ул бик закка эшкә китә. Ярар. Син әтине ни өчен яратасың? Булган өчен. Бер. Юк, бер генә түгел. Менә ул булган өчен бөтен яктан да. Тагын. Ул бик әйбәт кеше, бик әйбәт әти, бик әйбәт ир. Тагын. Бик акыллы, хатын-кызларны хөрмәт итә, ярата безне, гаиләбезне. Ул минем өчен идеаль кеше. 6 җавап бирдең дисең. Әйдә. Минем иң начар гадәтем. Синең начар гадәтләрең юк. Куркасың гынадыр әле әйтергә. Юк. Минем синең начар гадәтләреңне күргәнем юк. Ярар. Шуңа менә тулы җавабым. Мәктәптән һәр көнне икеле алып кайта башласам, нишләтәсең? Ачуланам инде. Ничек? Ну, көн сайын алып кайта башласаң, Ләйлә нәрсә булды синең белән дип әйтәм.
Нишәп шулай укый башладың? Тиз бул төзәт дип әйтәсеңме? Әйтәм. Төзәтмәсәм. Төзәттерәм. Ярый. Безнең өйдә иң усалы кем? Иң усалы абый. Кая инде. Сен аны күргәнең юк әле. Әгәр мин үскәч рус егетенә гашыйк булсам, Юк дип әйтәм. нигә? Шулай. Кызык Татар егеткә. булганга. А? Кызык егеткә гашыйк булсам. Нинди кызык. Мин кызыграк, минем кебек инде. Татар булса, ярар. Татар гына мәллә? Син татар булганга. Соңгы тапкыр син мине ничек алдадың? Әйтмим. Әйт инде. Юк. Бу сорауга җавап бирә алмыйм. Җавап бирергә кирәк. Кирәк, монда һәрбер сорауга җавап бирергә кирәк, ничек булса да. Мин сине алдамадым. Менә минем. Әйтә хәл. Шушы. Ярар. Тәҗрибәле әни буларак булачак әниләргә киңәшләрең. Мин бер кайчан да кешегә киңәш итмим бер нәрсәдә. Чөнки һәрбер кешенең үзенең башы бар. Һәм үзенең кануннары бар, законнары иде. Кем ничек эшли ала, шулай эшли һәм тәрбия бирә. Кешене өйрәтергә ярамый бер кайчан да. Шуңа күрә мин бер кешегә дә бер нәрсә тәкъдим итмим. Әгәр син президент булсаң, нишләр идең? Әйтер идем. Әнигә бөтен акчаны бирергә. Кемгә? Сиңа? Юк, кемгә әйтерең? Ну бөтен кешегә. Сине президент итеп куймыйлар. Сине президент, син кешеләрнең акчаларын урдыйсың бит. Алай итеп. Ә мин услугалардан алам. Ярар. Айда. Сораулар бетте. Рәхмәт, Ләйлә. Рәхмәт, әни. Кызык сораулар булдымы?